rooftop. Бик кызык, бик матур, кешегә фотога төшергән әйберләр бар. Молодцы. Афарин. Yerleşken su içerge mileşten Kaygılarım yeter idi seni көріп сөйләшсәм. Менә Ахариф шады, ул бик креатив, аны мондый формада күргән юк иде. Ул һавада очып тора дип әйтимме. Һәм әлеге рамкага алуы да бик матур чыккан. Миңа бик ошады. Ридем кош булып сайрап кына. Талла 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 ике беләгем. Нигә талла нигә яңа икән минем йөрәгем. Тирдәлә уртасында сал булса, суга салсам, калкып чыгар безгә насып ярыса. Нам очень нравится скамейка, на которой мы сидим. Она теплая, деревянная. И такой классный человечек. Да, он составляет нам компанию. Мы очень хотим, чтобы таких скамеек